сәхнеге шығачак жыршы кызыбыздын да сиз анын моңлуу жырларын өзүңүздүн йөрәк тирләрегезгә киртләп куярсыз. Анын дәртле матур буйсыннарын инде сиз кемнәрдер гыйшык кылырлар. Әйде кемнәрдер бер-берсенә карап мәхәббәт жырлары җырларлар. Матур булып барыбызда, матурлык без дөньяларны, матур жырлар яктырасын, сөендирик аналарны. Матурлыкны күреп була, матурлыкны тыйып була, матурлыкка мәңгелеккә матур һәйкәл куеп була. Каршылыгы сәхнәле өстендә эстрадыбыз күгендә музыкаль дистәкетләр парадының абсолют җиңүчесе булган Мәйдан телеканалы йолдызы, эстрадыбызның популяр җырчысы Алсулардай